Xeyirli erте Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Габадуллина безнең бүгенге тапшыруда. Сакланганны саклармын. 9 кеше гомерен изгән табигать казасы нәтиҗәләрен бетерү өчен Татарстанда 484 махсус бригада төзелгән. Урман эшләрендә парк Яшел Үзән шәһәренең Мирный микрорайонындагы Алтынов паркын төзекләндерә башлаганнар. Һөнәр осталары буа студентлары Россия күләмендә уздырылган бәйгедә тагын призлы урын алдылар. Республикада көчле давыл нәтиҗәләрен бетерүне дәвам итәләр. Исегезгә төшерәбез, шимбә көнне табигать казасы 9 татарстанлының гомерен алып китте. Шуларның 4-се балалар, иң кечесенә 1 яшькә тулмаган иде. Хөкүмәт вазгыятьне контрольдә тота. Узган шимбә көнне Татарстан халкы өчен фаҗигале булды. 8 кеше каты давыл нәтиҗәсендә һәлак булды. Тән җәрәхәтләре алганнар бүген республика клиник хастаханәсендә дәвалана. Аларны бирегә күрше Мария республикасыннан китергәннәр. Ел көннәренә Ялчы күле буенда шатырлар урнаштырып, су кыенып ял итәргә дип килгән халык каты давыл корбаны булган иде. Ливень пошел, град. Потом палатку просто ушли от дождя. И палатку накрыли. Деревья. Все, дальше. Потом просто люди подбежали. Так оттащить пытались, не получилось. Напилили. Тогда пошло дело. Ялчы күле яр буеннан хастаханәгә барлыгы 12 кеше китерелгән. Шуларның 4-сен тикшергәннән соң иләренә җибәргәннәр. Давылдан соң табибларга ярдәм сорап 44 Татарстан кешесе мөрәҗәгать иткән. Все пациенты в состоянии средней и тяжелой степени тяжести госпитализированы. Уртача һәм авыр дәрәҗәдә җәрәхәтләр алучы пациентлар хастаханәдә дәвалана. Республика буенча 2 кеше госпитализацияләнде. Бу аягында зур ярасы булган һәм аяк сөяге сынган пациентлар. 8 кеше Ялчы күл яры буенда хәрабәләр астында һәлак булды. Алар арасында 3 бала. Иң кечкенәсенә 1 яшькә тулмаган булган. Казаннан ерак түгел актер ял базасында 14 яшьлек кызның чатырына да зур агач ауган. Кыз шунда ук җан биргән. Бу котышкыч фаҗигадә якыннарын югалткан барлык туганнарының кайгысын уртаклашам. Хәзерге вакытта Татарстаннан 11 зыян күрүче хастаханәләрдә урнашкан. Минем тарафтан кирәкле медицина ярдәме күрсәтүне контрольдә тоту йөкләмәсе бирелде. Аларга тизрәк саугуларын телим. Республиканың барлык халкын да игътибарлы булырга чакырам. Үз-үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. 17 автомобиль, 11 трак һәм 2 күп фатирлы йортның түбәләре зыян күргән. Казанда электр белән тәэмин итү һәм республика районнарында авария хәлендәге хезмәтләрне гадәттән тыш хәлләрдән соң тиз ара тыргыз алганнар. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе да оештырылды. Прошу всех организовать дежурство необходимое на всякий, что называется, случай, чтобы все необходимые руководители, а также звенья по ликвидации последствий были в доступности. Бүгенге көндә 480 авария тыргызу бригадасы эшли. Яшелне яңгырлар, җил давыллар кабатланырга мөмкин дип фаразлый синоптиклар. Динә Нәҗмәтдинова, Валентина Васильева, Ленар Хабибуллин, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Гадәттән тыш хәл вакытында Татарстанлылар батырлык күрсәтмәгән булса, давыл вакытында корбаннар саны күбрәк булыр иде. Зиядә яшәүче Павел Матвеев 11 кешене коткарган. Аның белән безнең хәбәрчебез дә очрашты. 29 июль көнне давыл вакытында Павел Матвеев өйдә утыра алмый. Звонил начальник. Яшел Үзәннең аз үлчәмле судлар буенча дәүләт инспекциясе начальнигы Сергей Евсеев 112 номернан шалтырату килде дип белдерде. Көймә комга терәлгән. Гаилә 3-6 яшьлек балалар да бар иде. Көймәне су баса башлаган. Павел тиз генә җыенып гидроцикл белән аларны коткарырга ашыга. Аның тизлеге ул көнне күпләргә ярдәм иткән. Я высадил женщин. Мин әниләрен, аннары балаларны коткардым. Аларны тыныч урынга илтеп куйдым. Кире кайттым һәм әтиләре белән бергә гидроциклга бауны эләктереп көймәне тартып чыгардык. Гаилә өенә кайтып китә, ләкин Павел Матвеев өчен бу коткару эшләренең башы гына була. Ярга чыккач берничә минут үткәннән соң тагын бер сигнал килә.
Ул көнне айрыуча куркыныч торды дулкыннар. Шаһитлар сөйләвенчә, алар туп-туры бирегә килә. Шуңа күрә монда барысы да су астында кала. Әнә тегендә еракта калучылар ни кичергәнен күз алдына китерүе дә авыр. Мондый шартларда суда кемнедер табу бик кыен, ләкин Павел бар көчен куя. Беренче булып ул хатын-кызны таба, аңа үзенең коткару камзулын бирә, ә алдарак балалар белән гаилә йөзә торган була. Глаза не забудешь, детей прям вообще прям огромные глаза такие были испугавшиеся. Балаларның куркулы күзләрен онытып булмый. Алар әле безне берәрсе коткарсын дип Худайга ялварганнар. Узак та үтмәде, сез килеп җиттегез диләр. Алар барысы да бер юлы бөтен компания белән бер үк вакытта керә башладылар. Әле мотоцикл әйләнеп каплана язды. Мин шундук суга сикереп төштем. Барысы да җыелсын өчен бераз тавыш күтәрергә дә туры килде. Руль артына кызларны утырталар, әниләре белән бергә алар гидроцикл белән идарә итә. Павел гаиләнең әтисе белән суда кала. Подвозил вот сюда вот. Мин аларны менә монда алып килдем. Михаил аларны каршы алды. Кайнар чәй эчерде. Кызларны ул юрганнар белән ябындырды. Ләкин суда кешеләр кала. Ират бала белән бензин багында йөзгән. Павел Матвеев судан 11 кешене коткара. Монда гадәти булмаган бер нәрсә дә күрмим, ярдәм итә алуыма шатмын ди ул. Ә мондый тыйнаклык чын геройларга хас. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Яшел үзәндә җәмәгать киңлекләре саны арта бара. Хәзер Мирный микрорайонындагы Алтынов паркының беренче чираты төзелеше тәмамлануга якынлаша. Биредә балаларга уен мәйданчыгы, спорт һәм этләр йөртү өчен зоналар барлыкка киләчәк. Шәһәрлеләр өчен төп таләп табигатькә минималь кагылу һәм ял итү зоналары белән куркынычсыз яктыртылган киңлек булдыру иде. Хакимият яшел үзәнләрнең теләген ишетте һәм бу урынның уникаль ландшафтына гармонияле рәвештә функциональ мәйданчыклар кертелгән проект эшләнде. Каждый парк выполнен в единой стилистике. Һәр парк бердәм стильдә ясалган. Берәр өстәмә әйбер төзелсә дә, шул стильдә булырга тиеш. Паркка керү юлын әйтәм. Аннан соң юл киңәя. Аның буенча без турыдан-туры урманга кадәр бара алабыз. Һәм тимер юлына да уңайлы гына барып җитәргә мөмкин. Экопарк булуга карамастан ул бөек ватан сугышы герое танкист Николай Алтынов хөрмәтенә аталган керү өлеше мемориаль зонага ия булачак. Биредә сугыш ветераннарына һәм шәһәр үсешенә зур өлеш керткән кешеләргә багышланган мәгълүмат стендлары урнаштырылачак. Проект буенча паркта сәхнә һәм амфитеатр белән мәйдан барлыкка киләчәк. Якында төрле яшь төркемнәре өчен каралган балалар уен мәйданы булачак. Спорт зонасында воркаут һәм памп-трек җиһазлары урнаштырылачак. Ә хайваннарны яратучылар өчен шәһәрдә этләргә икенче мәйданчык барлыкка килә. Әлбәттә, табигатьтә хозурланып йөрергә урман сукмагыннан башка да булмый. Юл урман эченә тимер юлга кадәр 200 метр тирәнлеккә китәчәк. Нәкъ менә ул яшел үзән шәһәрен иске һәм яңа өлешләренә бүлә. Киләчәктә юл озынрак булачак һәм Алтынов паркы бәйләүче звено булып калачак. Халык яңа иҗтимагый киңлек ачылуын түземсезлек белән көтә. Мы живем здесь в соседнем доме, у меня есть двое. Без монда күрше йортта яшибез. Минем 2 кечкенә балам бар. Элек монда гел йөри иделәр. Яхшы гына зона иде, самокатларда һәм велосипедларда йөрделәр. Башта төзелешнең башлануына күңелсезләндем. Тагын озакка сузылыр дип курыктым. Әмма эш кайнап торганын күрәбез. Бара. Нәрсә булачагын киләчәк күрсәтер. Я живу здесь рядом, в частном доме. Мин монда үз йортым белән яшим. Төзелешне күргәч бик шатландык. Паркка ешер идек, ләкин анда юллар юк иде. Хәзер көтәбез, төзелешне күзәтәбез. Алтынов скверын 95 миллион сум күләмендә федераль грант акчасына төзиләр. Комаров урамын комплексы төзекләндерү кысаларында яңа парк булдыру проекты Бөтен Россия кече шәһәрләр һәм тарихи торак пунктлар бәйгесендә җиңүче булды. Паркны планнан алда төзекләндерәләр һәм якын арада аның беренче өлеше ачылачак. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Костин, Татарстан яңалыклары өчен Яшел үзән районыннан. Татарстан мәдәният министрлыгы Татарстан дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологияләре һәм элемтә министрлыгы белән мәдәният тармагы объектлары һәм чаралары белән идарә итүнең бердәм мәгълүмат системасын әзерли. Татарстан мәдәнияты интернет порталы, мәдәни маршрутлар, икияклы элемтә, статистика, гражданинның шәхси кабинеты кебек ярдәмче системаларны үз иченә алачак. Эшләрне быелның декабрендә тәмамларга, текстны куллануга 2024 елның башында кертергә җыеналар. Проектны гамәлгә ашыруга ел сайын 4,5 миллион сум акча тотылачак.
2016 елдан башлап Буа ветеринария техникумы студентлары Россия күләмендә уздырылучы бәйгеләрдә призлы урыннарны яулап киләләр. Элегрәк WorldSkills ярышларында булса, хәзер һөнәри осталык бәйгеләрендә. Яңа гына юниорлар һәм студентлар арасында узган һөнәри бәйгедә алар алдынгы урыннарга лаек булды. Яшь буынга ныклы белем һәм тәрбия бирүгә юнәлдерелгән уку базасыннан безнең репортаж. Максим Митчев берничә дистә елга якын Буа ветеринария техникумында укыта. Гызыр белән килгән шәһәр халкына да булыша, студентлары белән дә бәйгеләрдә катнашырга өлгерә. Быелгы уку елында аның кулласында чыныгы узган студентлар Россия күләмендә уздырылган һөнәр бәйгесендә призлы урыннар яулаганнар. Элек WorldSkills'та катнашып призлы урыннар яуласалар, быелгы уку елындагы Россиядә узучы яңа конкурс һөнәри осталык бәйгесендә дә алар сынатмый. Раньше был другой чемпионат WorldSkills, сейчас он. Элек WorldSkills бөтен дөнья дәрәҗәсендә барган булса, быелгы һөнәр бәйгесе нәкъ менә Россия өчен уздырыла. Ягъни Россия профессионаллар бәйгесе. Ул үзебезнең илдә кирәкле һөнәр ияләре арасында хәзерге базар шартларында таләп ителә торган, аның мәнфәгатьләрен яклап уздырыла торган конкурс. Конкурс биремнәре дә бүгенге көндә эш бирүче индустрияләрнең фикерләренә таянып хәзерләнгән. Уку йортын тәмамлаган студент эшкә барганда әзер булып барырга тиеш. Шәһәрнең Вахитов гимназиясенең 10нчы сыйныф укучысы Әдилә Хөсәйнова юниорлар арасында беренче урынга лаек була. Һөнәри осталык буенча профессионал чемпионатында катнаштым. Көндәшләр лаеклы иде, әмма мин күп әзерләдем һәм җиңдем. Зилә Мусина иңелек Чабаксар, Бейек Новгород һәм Казан шәһәрләрендә ветеринария буенча узган бәйгеләрдә катнашкан. В конкурсе WorldSkills в прошлом году. Узган ел WorldSkills бәйгесендә 50 регион арасында икенче урынны алган булсам, быел Россия күләмендә уздырылган һөнәри осталык бәйгесендә икенче урынга лаек булдым. Безнең инде бүлек җитәкчесе Наталья Николаевна WorldSkills профессионаллар ярышы буенча безнең Мәскәү буенча сертификация үткән белгеч Максим Павлович Мичев менә алар инде Россия күләмендә укучыларга әзерлек алып баралар. Шулай ук бүлектә эшләүче Гөлүсә Талгатовна, безнең Мария Вячеславовна, Надилия Григорьевна, аларның лаборантлары барсы да инде бергәләп эшләгәндә генә шушындай яхшы нәтиҗәләргә ирешеп буладыр дип уйлыйм мин. Ресурс үзәгендә студентлар өчен барлык шартлар да тудырылган. Җиһазлар да алган теоретик белемнәрне практикада куллану өчен яраклаштырылган. Ранис Әхмәтшин, Иннур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Мәскәү йылдызлары да татарча бии. Хәрәкәттә бәрәкәт бию дәресләрендә алып баручы җырчы һәм блогер Регина Тодоренко да катнашты. Ә иң мөһиме, Казан халкы традицион татар биюенең серләренә төшенде. Хәбәрчебез Айзилә Батырханова да биеп кайтты. Мәскәү йылдызы җырчы һәм алып баручы Регина Тодоренконың татар биюен башкаруы интернет киңлекләрендә гаҗәеп күп мактау сүзләренә лаек булды. Регинадан кызыгып татар биюен өйрәнергә теләүчеләр тагын да күбәйде булса кирәк. Кабан күле яр буе бу кичтә гөрләп торды. Бәттә инде монда барысы да эзләнүләр, безнең бит инде биючеләребездә, алар профессиональ биючеләр. Алар барысы да шушы һәрбер программага җентекләп әзерләнәләр. Консультацияләр узалар дип әйтсәк тә дөрес булыр. Бу үзенә күрә хәтта фәнни хезмәт дип атарга була бу һәрбер проектны. Без перформансын караганнан соң халык үзе дә рәхәтләнеп биюгә кушылды. Biz tatarcha, mишәрчә биедек. Мин аңламадым аны, конечно, но әйттереп тордым мин. Әйттереп тордым. Бөтен кеше бер-берсенә дус кебек, бер төрле белгән кебек шундый бар кешенең дә сагынылган мондый очрашулар күрәсем инде. Үзем дә кызыксынам бию белән, татар миле бию белән. Шуңа өчен Казан башкарма комитетының бәрисенә зур рәхмәтләрен җиткерәсем килә, шундый проектлар бездә күбрәк булсын дип. Инде бу атнада 3 август көнне хәрәкәттә бәрәкәт дәресенең чираттагысы көтелә һәм ул Самара татарлары биюенә багышлана. Айзилә Батырханова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Матурлык һәр кем эчендә илһам, күңел күтәренкелеге, дәрт-дәрман чыганыгы, ди Апаста яшәүче Мөслимә Сәйфетдинова. Ул чәчәкләр, гөлләр ярата. Хуҗалыгы ялт иткән һәр җирдә чисталык, пөхтәлек. Мөслимә апа үзе 36 ел район мәдәният бүлегендә эшли. Бүгенге көндә инде лаеклы ялда. Ул кул эшләре белән дә шөгыльләнә, җиләк-җимеш, яшелчәләр үстерә. Күп итеп чәчәк аталар.
Яратам матурлык, хозурлык. Җәй әйләнәсе нинди генә чәчәкләр үсми, Опаста яшәүче ачык йөзле, шат күңелле Мөслимә Сәйфетдинова бакчасында бик яратып, бар ихласлыгын биреп тәрбияли ул аларны. Чәчәкләргә мәхәббәт әнидән уянган дип әйтәсем килә. Әни инде безнең гомергә яран гөле, тамчы гөлләр яратадыр я. Менә иртә яздан мин инде чәчәкләрне апрель ахыры, май башлары утыртырга тырышам инде. Гөрләп үссен өчен чәчәкләргә дә игътибар, наз, ярату кирәк ди Мөслимә ханым. Өй тирәсендә ишек алдында 20 төрдән артык чәчәк бар. Күңелләр бушый шунда, күңелләр тынычлана дигәндәй рәхәт. Бакчада яшелчә, җиләк җимешләр дә төрле-төрле. Кара, кызыл карлыганнары мөлдерәп пешеп, мул уңыш белән шатландыра. Кавын карбызлары да тиздән өлгерә. Бакча эшләре белән генә шөгыльләнми, буш вакытларында картиналар да ясый ул. 5-6 елдан бирле инҗе-мәрҗән сәйләннәрен тезеп, матурлык тудыра. Туганнарыма, ана внучкаларга бик күп үзләренә детскийларны чиктем, алмаздан азайык эшләдем инде. Бик яратып эшлим. Картиналарны ясаганда эстетик хисләрне, бай талантын, сабырлыгын барысын да бергә кушып эшли ул. Алар тирә-якка матурлык тарата, ямь бирә. 36 ел районның мәдәният бүлегендә хезмәт итеп, лаеклы ялга чыккан Россия Федерациясе Мәдәният министрлыгының хезмәттәге казанышлары өчен медале иясе Мөслимә Сәйфетдинова күпләр өчен үрнәк. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Яңалыклар чыгарылышын мәдәният темасына караган сәхифә дәвам иттерә. Бу атнада узачак мәдәни чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишмәдинова. Бүген мин сезне Казан һәм Татарстан районнарында уздырылачак чаралар белән якынрак таныштырып узармын. Хәзинә милли сәнгать галереясында Советлар чорын чагылдырган күргәзмә 30 июльгә кадәр дәвам итә. Биредә төрледән-төрле сыннар, үзенчәлекле рәсемнәр тәкъдим ителгән. Җәй дәвамында уздырылган Хәрәкәттә бәрәкәт проекты дәвам итә. Быел дәресләр ачык һавада һәр пәнҗешәмбе Галиәскәр Камал театры бинасы янында Кабан күле яр буенда уздырыла. Башка еллардан аермалы буларак бу юлы проект бары тик татар бию төрләрен өйрәнүгә багышлана. Бу атнада, ягъни 3 август көнне Самара биюен өйрәнү көтелә. 3 август көнне Хәрәкәттә бәрәкәт проектының мастер-классы дип әйтик, остаханәсе инде Самара татарлары биюенә багышланачак. Шуңа күрә барлык инде казанларны да, башкаларыбызның кунакларын да көтеп калабыз. Күңелле яратып киләбез, көтеп алабыз, харатларны килергә балалар кебек йөгереп. 25 апрельдән башлап 30 августка кадәр Татар китабы йортында Роберт Миннуллинның шигъри дөньясына кагылышлы күргәзмә дәвам итә. 2 һәм 3 август көннәрендә Казанда 1 тапкыр 5А номерлы трамвайда иске һәм яңа Казан аша спектакль сәяхәт уздырыла. Спектакль чын трамвай эчендә була. Һәр тамашачы сюжетка махсус кылакчын аша чума. Чиратлашып шәһәр тарихы һәм аерым шәхесләр тарихы белән таныша ала. Аудиоспектакль Җиңү паркы метро тукталышыннан башлана һәм тамамлана. Казанда урнашкан Каюм Насыйри музее да үзенә чакыра. Каюм Насыйри күп кырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезен басма, кул язма һәм эпистоляр чыганаклар тәшкил итә. Биредә шулай ук галим язган китаплар, мәдрәсә дәреслекләре, шәхси архивтан алынган фото сүрәтләр саклана. Философ, писатель, это мудрец, который жил в Булгарском ханстве в XII веке. И он написал свое произведение, которое называется «Кыса Юсуф» или «Сказание о Юсуфе». Казандагы Салих Сайдашев музее да үзенә чакыра. Музейның беренче катында даими рәвештә иҗади кичәләр, композиторлар һәм башкаручыларның концертлары уздырыла. Экспозиция музей бинасының 2 катында урнашкан. Аның үзәге ак бүлмә булып тора. Ак бүлмә композиторның яктылыгын, чисталыгын чагылдыра. Шуңа күрә бүлмә ак төстә, ләкин бирегә кунаклар керә алмый. Башка бүлмәләр композитор тормышының һәм иҗатының төп чорлары белән таныштыра. Җәй күзне ачып йомганчы узада китә. Рухи азык алыр өчен мин сезне концертларга, күргәзмәләргә, музейларга сәфәр кылырга тәкъдим итәм. Шуның белән мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмәдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.
Халкыбызның яраткан җырчысы, кабатланмас тавыш иясе, Татарстанның атказанган артисты Тахир Якупов иҗаты бер кемне дә битараф калдыра алмый. Җырчының истәлегенә багышлап, Тахир Якупов исемендәге татар җырын башкаручылар арасында беренче республика фестиваль бәйгесе башланды. Анда кемнәр катнаша ала? Гаризалар кайчанга кадәр кабул ителә? Бу турыда тулыра актуаль әңгәмә сәхифәсендә фестивальне оештыручыларның берсе продюсер Җәүдәт Гыйльманов таныштыра. Әңгәмәне Гөлназ Ибраһимова алып бара. Җәүдәт абый, хәерле иртә. Хәерле иртә Гөлназ, хәерле иртә телевизор караучыларга. Татар халкының рухи дөньясында менә шундый зур яңалык, матур зур вакыйга көтелә. Тахир Якупов исемендәге җыр фестивален оештыру, шундый зур эшкә алынгансыз, изге эшкә алынгансыз Җәүдәт абый. Әйдәгез менә оештырудан башлыйк, идеясеннән башлап китик әле. Без Теләче районынан чыккан беренче кеше шулай җыелышып, уйлаштык та Тахир Якупов танылган, бөтен татар дөньясына танылган җырчы, үз вакытында ничә еллар эшләгән сәнгатьтә. Бүген көндә аның исемен онытып баралар. Аның яшьләр күбесе белми дә кем ул Тахир Якупов. Шуңа күрә без уйлаштык та, нишләп менә Тахир Яковның фестивален оештырмаска, аның җырын, аның җырларын, аның турында сөйләп, аның турында тамашачыларны яңадан аның белән таныштырырга дип инде. Менә шундан башланган әйбер менә бу фестиваль инде. Җәүдәт абый, фестиваль, менә анда кемнәр катнашачак һәм ничек катнашырга кирәк, нинди шартлары бар? Ну, беренчедән башлыйк, 15 яшьтән башлап, иң олы яшькә хәтле инде. Безнең анда 15-тән 25-кә хәтле бар, и 25-тән өлкәнгә хәтле инде. Анда безнең теге чикләр юк. Хәвәскәр җырчылар, син авылда яшисең, син җырлыйсың, синең бар теләгең бу фестиваль катнашырга, без сине көтәбез. Безнең 2 номинация була. Белем булган хәвәскәр җырчы. Аларны бит бу тап беренчектә булмый. Шуңа күрә без шулай теге бүләргә булдык. Катнашырга теләүче кешеләр, алар интернетта табалар. Якупов Фест дигән приложение бар, сайт бар, шунда шуны табалар, шунда бөтен әйбер бар. Гариза тутыралар. Гаризаны тутыралар. Бер җырны үзе теләгәнне ала, нәрсә җырлый ул, бер җыр менә бу анда булган татар Тахир Яковның җырларын сайлыйлар да, шуны җырлыйлар. Шул җырлаган җырларны алар төшерергә тиешләр видеога, телефонга төшерәләрме, камерага төшерәләрме, и безгә җибәрергә менә бу гариза белән бергә инде. 21 августка хәтле без материал җыябыз, җырлар җыябыз. 25-26 август көнне инде анда үзе конкурсы була һәм 26-сында була инде гала концерты августта. Җәүдәт абый, әмнә шундай кыенрак хәл килеп тумасмы? Әлбәттә, Тахир Якупов күп кенә җырларны башкарган, әмма Олы юлның тузаны, Аккышлар кебек җыр бит иң популяр, иң күп башкарылганы. Барысы да бер җырны сайласа бу очракта нишләрбез? Беләсезме, без аның турында уйлаштык. Күп кеше заявка гариза җибәргәнче безгә шалтыратып сырый. Күп кеше шалтырата. Монда да шулай шалтыратырлар дип уйлыйм инде. Без аларга инде әйтербез. Бу җырны күп кеше җырлый, икенче җырларны сайлагыз дип инде. Димәк, сез катнашучылар белән элемтәдә торачаксыз, кабаттан адресларны һәм менә аңлатып китик әле. Кайда җибәрергә, нәрсә җибәрергә? Беренчесе Якупов Фест. Җыясыз, ул интернетта бар инде. Икенчесе социаль челтәрдә мине табырга бик асат. Мин һәрвакыт җавап бирәм. Күп кеше минем телефонны белә. Җәүдәт абый, бүгенге көндә килгән мөрәҗәгатьләр бармы? Алар күпме? Бар. Оештыручыларның берсе әлбәттә инде сез, һәм менә тагын оештыручыларга да тукталып китик. Равил Насыбуллин, ул иске жюри клубның мөдире. Өченчесе безнең Алмаз Миргаязов, Китап ФМның җитәкчесе. Менә без эш кеше инде. Безнең эшебездә Теләче районга катнашабыз бар инде. Менә шуңа күрә без район өчен тырышабыз инде. Тел әйтә алмаган җыр әйтер дигән безнең халкыбыз инде менә Тахир Якупов кебек кабатланмас тавышлы җырчының исемен, аның җырларын халыкка кайтаруда сезгә әлбәттә барлык оештыручыларга зурдан-зур уңышлар телибез.
хайырлы сәгатьтә башланган эш булсын. Көтәбез безнең фестивальдә, әкем Таһир Акуповның җырларын тыңлыйсы килсә, 26 август көнне Искәҗәри авылы, шунда көтәбез сезне. Уңышлар Җәүдәт абый. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы шушының белән тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.